Илаһи амин. Аллаһумма тәкаббал минна иннәкә әнтәс сәмиул алим ва туб алейна иннәкә әнтәт тәввабур рахим. Я Раббым Алла, безнең тарафтан укылган ошбу җомга намазларыбызны, мәчеткә килүебезне, тапшырылган садакаларыбызны һәм башка кылган гыйбадәтләребезне, я Раббым, изге гамәлләрдән бар кылып кабуллардан әйләсәң иде. Әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Үзебездә булган хата-кимчелекләребезне, белеп һәм белмичә кылган гөнаһларыбызны гафу-мәгъфирәт әйләсәң иде. Я Раббым Алла, безнең тараф, безнең арабыздан вафат булып киткән дин кардәшләребезнең, әби-бабаларыбызның рухларын шат кылсаң иде. Ә үзебезгә, исемнәребезгә, туганнарыбызга, якыннарыбызга, ил-көннәребезгә хәерле иминлекләр бирсәң иде. Җаннарыбызга тынычлык, тәннәребезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, я Раббым, барыбызга да бирсәң иде. Я Раббым, алдагы көннәрдә барыбызга да көтеп кал, көтеп алган Рамазан аебызга ирешергә, Рамазан аенда уразаларны тотарга, таравих намазларына килергә, Коръән укып, вакыт уздырырга, я Раббым Алла, барчабызга да тәэсир вә мияссәр әйләсәң иде. Я Раббым Алла, барыбызга да исән-сау булырга насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хәснәтән вә фил ахирәти хәснәтән вә кина азабәннар бирахмәтикә я әрхәмәр рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, җәмәгать. Ассаламу алейкум.